Хайырлы ирте. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Өй янындагы парад. Татарстанда Бөек Ватан сугышы ветераннары яшәгән йортлар янында традицион парадлар башланды. Бәйрәм мизгелләре безнең репортажда. Сез иң гүзәл кеше икәнсез. Апас районы мәдәният йортында зур уңышларга ирешкән, җиңүләр яулаган мәгариф хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Ясалма балык ите Казан федераль университеты галимнәре балык итен ничек үстерергә икәнен уйлап тапты. Тәҗрибәне шөгә балыгыннан башлаганнар. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов ялда булган махсус хәрби операциядә катнашучылар белән очрашты. Очрашу армиягә, авиация һәм Россия флотына ярдәм күрсәтү җәмгыяте базасында узды. Хәрби хезмәткәрләр республика җитәкчелегенә, муниципаль берәмлек башлыкларына, предприятиеләргә даими ярдәмнәре өчен рәхмәт белдерде. Аерым рәхмәт сүзләре, хатлар, шигырьләр, рәсемнәр җибәргән балаларга да әйтелде. Очрашуда техника белән тәэмин итү мәсьәләләре дә күп каралды. Ул һәр вакыт чыгымнар һәм яңартуны таләп итә. Аерым алганда вездеходларның кирәклеге турында сөйләделәр. Шулай ук яралыларга ярдәм, авыр техника булдыру, аларга запас частьләр чыгару, ашыгыч ярдәм күрсәтү өчен дефибриллятор приборы турында да сүз барды. Рөстәм Миңнеханов барлык мөрәҗәгатьләрне дә игътибарга алганлыгын белдерде. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов Татарстанда Ватан сугышчылары гаиләләре комитетының төбәк штабы активы белән очрашты. Бу махсус операцияләрдә катнашучы хәрби хезмәткәрләрнең гаилә әгъзаларының иҗтимагый хәрәкәте. Очрашу республиканың хөкүмәт йортында узды. Игътибар үзәгендә штабның хакимият вәкилләре белән үзара хезмәттәшлеге, республикадан мобилизацияләнгәннәрнең мәнфәгатьләрен һәм хокукларын яклау, хәрби хәрәкәтләрдә катнашучыларына аерым озата бару һәм тернәкләндерү системасын булдыру, хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләренә социаль ярдәм күрсәтү, мобилизацияләнүчеләрнең гаиләләренә медицина, психологик ярдәм оештыру, балаларны җәйге ял белән тәэмин итүдә кызыксындырды. Моннан тыш штабның башка иҗтимагый оешмалар белән хезмәттәшлеге мәсьәләләре турында да фикер алыштылар. Республикада ветераннар йорты янында традицион парадлар башланды. Чарада волонтерлар, яшьләр парадка бара алмаучыларны котлый. Алар бәйрәмгә берничә көн кала ветераннарыбызның һәр кайсына киләчәк. Бу хакта тулырак итеп Алия Галиуллина әзерләгән язмада. Җиңү җырлары астында яшь армиячылар атлый. Бу Мануил дәүләт шин өчен шәхси парад. Бөек Ватан сугышы ветеранына 96 яшь. Ишек алдында һәр кемгә таныш җиңү көне җыры яңгырый. Аны Росгвардияның тынлы оркестры башкара. Тирә күрше күз яшьләрен тыя алмый. Бик күңелле үтте, җырладылар. Ул оркестр, кая чакырылган оркестр булгандыр ул. Бик күңелле, күзләрдән яшь акты. Ул үзе карап торды безне, конечно, ул үзе шушы яшькә яшәгән кеше. Бик бәхетле кеше инде ул. Яшьләргә дә урнак. Алда көннәрдә ул кешеләрне шулай итеп хөрмәтләп торсыннар. Мы должны это все помнить. Иң мөһиме бу безнең хәтерләрдә сакланырга тиеш. Ветераннарны онытмаска һәм бу сугыш киләчәктә бер кайчан да кабатланмасын иде. Мануил дәүләт шин Мөслим районының кечкенә авылында туган. Фронтка 1944 елда 17 яшендә китә. Очучы булырга өйрәнә. Һава укчысы сержанты исемен ала. 45 елның августында Япониягә каршы сугышта катнаша. Батырлыгы һәм каһарманлыгы Японияны җиңгән өчен медале белән бүләкләнә. Күкрәгендә Германияны җиңгән өчен медале. Бик яхшы яшьләргә матур итеп. Мануил дәүләт шин Казанга кайткач ТАССР Эчке эшләр министрлыгының дәүләт милкен урлауга каршы көрәш бүлеге уполномоченный булып эшли. Ведомстводан тыш САК бүлеге җитәкчесе була. Җиңү парадына ветеран сәламәтлеге какшау сәбәпле бара алмый. Шуңа күрә бүгенге көтелмәгән бүләккә ул бик шат. Өй янында парад акциясы ватаныбызның берничә буыныннан бөек җиңү өчен олы рәхмәт билгесе. Алия Галиуллина, Алмаз Хакимов, Ринат Сагибгараев, Татарстан яңалыклары.
Теманы дәвам итеп, җиңү көне җитә. Әлеге уңайдан Буа районы башлыгы бүгенге көндә исән Бөек Ватан сугышы ветераннарының хәл-әхвален белеште. Алар хәзер бармак белән генә санарлык калды. Шуларның берсе 98 яшьлек Әнвәр Низамов. Ветеранга кунакка хәбәрчеләребез дә барды. Шактый өлкән яшьтә булса да ветеран аяк өстендә әле. Бүгенге көндә ул бер үзе генә яши. Барлык эшләрне мөстәкыйль башкара. Хәтта бакчасы өчен үсентеләрне дә үзе үстерә. Ә озак яшәү сирен ветеран начар гадәтләрне үз итмәвендә күрә. Тәмәке тартмадым, үз гомеремдә дә. Сугышта да тәмәке бирәләр, малайларга бирәдер, тартмадым. Аракы белән бәйләнмәдем. Әнвәр Низамов Курск дугасында сугыша. Харьковны, Полтаваны, Кременчугны, Белоруссияны, Румынияны азат итүдә катнаша. Аның өчен сугыш 10 май көнне Прага шәһәрендә тәмамлана. Аннары 2 ел хәрби хезмәт үтә. Ул елларның хатирәләре үзе төшергән фотосурәтләрдә саклана. Үзем төшергән ул. Аны саклап торды. Быел 78-нче җиңү көнен каршы ала. Орден медальләрен барлый, кешеләргә матур теләкләрен җиткерә. Үзебезнең халкыбызга шән күңелдән исәнлек, саулык телим. Ветеран быел октябрь айында 99-нчы яшен каршыларга җыена. Алия Галиуллина, Камиля Мусина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре, алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Сәхифәне Динә Нәҗметдинова әзерләде. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова. Язгы чәчү күләмнәреннән 29 апрельгә миллион гектардан артык яисә 60%-тан артыграгы чәчелгән. Бертеклеләр 70%, шикәр чигендере 81%, рапс 55%, көнбагыш 51%. Бу хакта Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында узган республика киңәшмәсендә ассызыклап узды. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгы Мурат Чабаров язгы чәчү эшләре буенча алдынгылар сафында баручыларны һәм артта калучы районнарны әйтеп узды. Сабан культуралары чәчү белән бер рәттән саклау чараларын да оештыру зарур. Сиптергечләр шулай ук тикшерү үтә. Министр су һәм эшче эремәләр әзерләү исәбенә препаратларның нәтиҗәлелеген 30%-ка кадәр арттыра торган стационар эреме комплексларыннан файдалану кирәклеген ассызыклады. Запланированный объем подкормки и бронования озимых культур многолетних трак завершены. В целом по республике запас продуктивной влаги в метровом слое почвы оценивается как хороший и высокий, свыше 160 мм, лишь в Вознакаевском на уровне средних значений 100 мм. А на поверхности почвы не так все благополучно, поскольку за апрель выпало в среднем 5 мм осадков при норме 30 мм. Локально прошедшие дожди 25 апреля затронули в основном предволжскую зону республики. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгы авыл хуҗалыгы ярминкәләренә йомгак ясады. Яз көне Казанда, Чаллыда, Түбән-Камада һәм Яшел Үзәндә 6 ярминкә көне үткәрелде. Продукция 379 миллион сумга якын сатылган. Рөстәм Миңнеханов ярминкәләрне оештыручыларга рәхмәт белдерде. Овощная продукция намного дешевле. Но мясная, может быть, не так дешевле, но вы посмотрите качество в магазине, вот мясной продукции мяса, и то, что на ярмарках. Это свежее, охлажденное мясо, качественное. Поэтому это не только еще цена, это и качество. А качество – это здоровье людей. Поэтому эти ярмарки, они показали себя очень позитивно. И, конечно же, просьба эту тему дальше продолжать мы, конечно же, поддерживаем. Республикада быелның беренче кварталында терлекчелек тармагы йомгаклары буенча зона семинар киңәшмәләре узды. Татарстанның Төньяк районнары вәкилләре Мурат Чабаровны Биектауга чакырды. Биредә хуҗалыкларда ветеринария иминлеген тәэмин итү, мөгезле эре терлекләрне тукландыру темасына уралаштылар. Тиздән миллион гектарда бертекле һәм техник культуралар чәчеләчәк. Республикада тәүлеккә 4000 тоннадан артык сөт савыла. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгы Мурат Чабаров әйтүенчә, кайбер районнар савым сыерларны киметкән. Качественный сөт заводка килгәч, аларны инде эшкәртүгә кимрәк затратлары китә. Готовый продукцияны чыгарыр өчен кимрәк затрат китә. Начар сөт китсә инде, аның обработкасы күбрәк эше була, затрат күбрәк була. Начар сөткә бәясе дә начар инде.
Бүген хуҗалыклар итоговый бәя 34 сумга хәтле сөткә түләп баралар. Ну и себестоимость турында, себестоимостьны карарга кирәк, санарга кирәк. Рационнарны кемдер үзгәртә башлады, кемдер кыйбатлы кармалардан әзрәк юнрак кармаларга күчә башладылар. Вот бөтен яклап без әйткән рекомендацияларны барысында үтәргә кирәк. Татпотребсоюз махсус хәрби операцияда катнашучыларга гуманитар ярдәм җибәрде. Республика кулланучылар кооператорлары махсус хәрби операция башыннан ук безнең егетләргә даими рәвештә ярдәм күрсәтә. Бөтен җирендә булып чыгарга туры килде инде, бунысы 6нчы тапкыр барабыз инде. Анда безнең килгәнне бик ошаталар. Ярыйсыз бар дип әйтәләр инде менә. Бик сөенәләр. Аларны сөенгәннәрен күрү өчен генә барабыз инде без менә. Алар гел килегез дип торалар инде менә. Шулай ук Кукмара Гара кооперативыда Луганск шәһәренә күп тапкырлар гуманитар ярдәм җибәргән. Гуманитар ярдәм күрсәтү буенча штабның оператив төркеме чираттагы тапкыр кирәкле товарлар исемлеген формалаштырды. Алар арасында үзләре җитештергән продукция да бар. 5-нче тапкыр үзебезнең менә машиналарны гуманитар ярдәм белән чыгарып җибәрәбез үзебезнең анда солдатларыбызга. Шулай итеп шушы эшне без әкрен генә барабыз. Менә СВО башланганнан соң әйтергә кирәк инде менә шушы коллектив тарафыннан безнең инде 10 миллион артык шушындай ярдәм күрсәтелде. Кемгә генә дә мөрәҗәгать итсәң дә бөтенесе дә сөенеп менә нәрсә кирәк кенә дип торалар. Менә шушы вакытта шушы изге эшләү безнең өчен сөенеч кенә ул. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нәҗметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Һөнәрле үлмәс, һөнәрсез көн күрмәс ди халык мәкале. Балаларга мәктәп елларында ук төрле һөнәрләргә өйрәнү мөмкинлеге тудыру бик отышлы. Юниор профи 2023 район чемпионаты әнә шундыйларның берсе. Байлар сабасында узган юниор профи район чемпионаты тәрбияче һөнәре буенча көч сынашудан башланды. Районның Әллүки балалар бакчасында үткән бәйгедә 6 укучы кыз катнашты. Әлеге конкурс районыбызда 2нче тапкыр үткәрелә. Мәктәп укучылары өчен әлеге конкурс бик зур әһәмияткә ия дип саныйбыз. Саба урта мәктәбе укучысы Әдилә Мөхәммәтшина физик культура буенча шөгыль күрсәтте. Балалардан биремнәрне төгәл үтәүне дә таләп итә алды. Аннары Саба гимназиясының 7нче сыйныф укучысы Илүзә Халимова имтихан тотты. Ул шөгыль барышында балаларны яратуын җитезлегендә күрсәтә алды. Бүтән әйбер Аллага шөкер әйбәт барды. Балалар бүтән сорауларга җавап бирделәр. Жюрилар әйбәт иде. Иң яшь катнашучы Лисхоз урта мәктәбенең 5нче сыйныф укучысы Кристина Андреева. Лисхоз балалар бакчасында тәрбияче булып эшләүче әниемнең һөнәрен бик яратам ди ул. Бәйгедә катнашуы һөнәренең үзенчәлекләрен тагын да ныграк төшенергә ярдәм иткәндер. Иң беренче үзләренең тотышларын, балалар белән аралаша белүләрен һәм инде алар ничек итеп шөгыльләрне алып баралар. Бәйге җиңүчесенә килгәндә Тимершык урта мәктәбеннән Иделия Нурисламова 1нче урынны алды. Үзенчәлекле прическалар ясау кызларның яраткан шөгыле. Чәчне матурлау белән кәефләр дә күтәрелә. Кибәче, Лисхоз, Тимершык, Килдебәк мәктәпләреннән килгән кызларга биремнәрне башкарырга 45 минут вакыт бирелде. Безнең районыбызда балаларның киләчәге, аларның һөнәрле булуларына бик зур игътибар бирелә. Һәм соңгы елларда Я мастер, Юниор профи, Baby Skills дигән направлениеларда безнең ярышлар үтә. Мультипликация компетенциясе мавыктыргыч. Чарада катнашучылар төрле темаларга мультфильм ясадылар. Иң остасы Тимершык урта мәктәбе укучысы Зилә Сөләйманова. Алга таба укучылар ресторан сервисы компетенциясында осталыкларын күрсәтте. Хәзерге заман таләпләре буенча өстәлне күзне иркәләрлек итеп бизәүдә мөһим. Кызлар 8 март туган көн яңа ел темаларына өстәл кырдылар. Кызлар тудырган матур композициялар ресторанныкыннан бер дә ким түгел. Бәйгедә егетләр агач эше, ә кызлар кием дизайны буенча сәләтләрен күрсәтте. Кружкага ясамдар,
Оештыручылар һәр компетенцияда җиңүчеләргә диплом һәм акчалата бүләкләр тапшырды. Һөнәре булган, кулыннан эш килгән кешенең җирдә һәрвакыт үз урыны, үз юлы була. Ә бала чактагы хыял, мавыгулар, кызыксынулар һөнәр сайлауга китерә. Ләлә Зайнуллина, Гөлназ Вахитова, Рөстәм Халилов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. 2023 ел укытучы һәм остаз елы. Бу уңайдан Апас районы мәдәният йортында зур уңышларга ирешкән, җиңүләр яулаган мәгариф хезмәткәрләре бүләкләнде. Укытучы дөньяны танырга, Акныкорадан яхшыны яманнан аерырга өйрәтә. Бу чара Россия күләм бәйгеләренең район этабында һөнәри осталыкларын күрсәтеп җиңүгә ирешкән мәгариф хезмәткәрләрен зурлауны үз эченә алды. 70 педагогов в нашем районе стали участниками конкурса профессионального мастерства. Это большой труд. Поздравляем, гордимся. Сәхнәгә бер-бер артлы хөрмәтле мөгаллимнәр күтәрелде. Иң элек түргә мәгарифтәге казанышлары өчен күкрәк билгеләре ияләре чакырылды. Әлеге чарада шулай ук социаль партнерлыкларны үстерүдә, профсоюзда актив эшчәнлек алып баручыларны гаилә династияларында хөрмәтләделәр. Аларның гомуми педагогик хезмәт стажлары 200-300 елга якын. Стажыбыз бик озын, бик зур. Бу санап чыгарсаң 300-дән дә артып китә торгандыр. Монда якынча гына сыраны. Менә без шул Апаста яшәүчеләрнең юнысын династиясы берлеше. Ул зур, Казанда да алар бар әле, башка җирләрдә дә бар әле. Ике кешегә бер һөнәр, районда ире дә, хатыны да бер үк һөнәр сойлап, шуңа гомере буе тугры калып эшләүче гаиләләр бар. Йымралы авылыннан Радик һәм Гөлнара Галимҗановлар гаиләсе шундыйлардан. Без инде тормыш иптәшем белән икебез бергә бер мәктәптә 30 елдан артык хезмәт көтәбез. Ел укытучысы 2023, ел тәрбиячесе, өстәмә белем бирү өлкәсе хезмәткәрләре арасында һөнәри осталык конкурслары җиңүчеләре, номинантлары бүләкләнде. Быел иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы конкурсында катнашып, муниципаль этапта гран-прига ия булдым. Һәм инде райондан яклап, Буа зона этабында уңышлы гына чыгыш ясап кайттым. Мин быел ел укытучысы конкурсында катнаштым. Беренче, икенче этапларын үтеп, иң иҗади укытучы номинациясенә лаек булдым. Тантаналы чара иҗади чыгышлар белән үрелеп барды. Алар бәйрәмгә тагын ямьстәде. Динә Нәҗметдинова, Гөлназ Валиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Балыксыз балык. Казан федераль университеты галимнәре суда яшәүчеләрнең сирәк төрләрен саклап, әзер балык итен ничек үстерергә икәнен уйлап тапты. Тәҗрибәне шөгә балыгыннан башлаганнар. 3D принтерда балыкларның мускул күзәнәкләрен бастырып чыгарганнар һәм аларны тулы күләмдә үстерергә тырышканнар. Техник яктан эксперимент уңышлы чыккан. Ә менә тәме ничегрәк? Киләсе язмабыз шул турыда. Вот на этой фотографии мы можем видеть миобласты. Сирәк очрый торган шөгә балыгының мускул күзәнәкләре биопринтерда ишәйтелгән. Әлегә аларны микроскоп аша гына күрергә мөмкин. Әмма тиздән галимнәр фаразы буенча алардан чын ит үстерергә мөмкин булачак. Мы занимались где-то примерно 1,5-2 года. Без моның белән якынча ел ярым 2 ел шөгыльләндек. Ясалма балык ите алу өчен ярым продукт җитештерү алымын эшләдек. Шөгә балыгының ите гадәттәгедән аерылып тормаячак. Шул исәптән тәме белән дә. Шулай ук пробиркадагы ит белән фәнни тәҗрибәләр үткәрергә дә мөмкин булачак. Бу ысул кызыл китапка кертелгән чын балыкны кулланмас өчен эшләнә. Балыкның мускул күзәнәкләрен үрчетү ысулы патентланган. Когда мы приступили к разработке этой темы, без бу темага алынгач, моңа кадәр эшләнгән барлык алымнарга әдәби күзәтү ясадык. Кызганычка яки бәхеткәме, шөгә балыгы белән дөньядагы бик аз галимнәр шөгыльләнгән икән ачыкланды. Казан федераль университеты галимнәренең бердән-бер алдынгы юнәлеше шөгә балыгының күзәнәкләрен булдыру. Шулай ук галимнәр атлар өчен дә генлы препарат ясый алган. Аның ярдәмендә хайванның җәрәхәтләрен төзәтү этабы тизрәк узачак. Дөньяда әле мондый даруның тиңнәре юк. Шулпан Амири, Ирина Ковалева, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары.
Дәвам итәбез. Биектау районының Айбаш авылындағы мәчетне төзекләндерү эшләре башланды. Бу мәчет 20-нче гасыр башында агач төзелеш сәнгатенең мәдәни мирас объекты булып тора. Узган елның ноябрендә мәчетнең манарасы ишелгән иде. Сәбәбе көчле җил һәм мәдәният һәйкәленең чирегән агач баганалары булды. Ел дәвамында белгечләр авариягә каршы һәм реставрация эшләре уздыра. Һәм яңартылган мөселман гыйбадәтханәсендә 2024 елда яңадан намаз яңгырый башлый. Әлегә дин тотучылар башка бинада гыйбадәт кыла. Айбаш авылында мәчетне реставрацияләүнең башлангыч этабына хәйриячеләр акча бирде. Әмма теләге булган һәркем шулай ук «Сохраняем вместе» проекты кысаларында үз өлешен кертә ала. Мөмкин Аллага шөкер менә рәхмәт безнең рәисебезгә, Рөстәм Нургалич Миңнехановка 5 миллион акча бирелде менә проект эшләренә. Һәм инде историко-культурный комитет тырышлыгы белән бүген 25 миллион уже акча бар. Бу эшләрне башлап җибәрергә, киләчәктә ул теләсә менә халык белән бергәләшеп, инвесторлар белән исәп инде бу мәчетне 2нче елга хәтле төзеп бетерергә. Татарстанның халыклар дуслыгы йортында эшләп килүче Якшәмбе мәктәбе кебек милли мәдәният учаклары Россия күләмендә берничә генә. Әлеге мәктәптә төрле милләт балалары ата-ана, әби-баба телен, милләтенең асылын өйрәнә. Әни дәрәҗәдә өйрәнгәннәрен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан балалар көненә багышланган бәйрәмдә күреп кайтты. Әнә шулай Хаял Ибадов улына Азербайҗан халык биюен кабатлата. Улы Асланны сәхнәдә чыгыш ясарга әзерли. Biz geldik. Biz бәйрәмгә килдек. Балаларым чыгыш ясый. Һәр халык бер-берсен хөрмәт итеп яшәргә тиеш. Тәбрик ederim. Sen de dinen? Тәбрик ederim size. Зәйнәп белән Аслан туган телләрендә бәйрәм белән котлый. Бүгенге бәйрәм Төркиядә милли мөстәкыйльлек һәм балалар көненә багышлап үткәрелде. Төркиядә зур күләмле бәйрәм буларак үткәрелгән балалар һәм милли мөстәкыйльлек көне ел сайын Казанда да милләт-ара дуслык чарасы буларак уза. Biz bu bayramı çocuklarla beraber kutluyoruz. Bu bizning өчен бик әһәмиятле бәйрәм. Балалар бәйрәме дип аталса да, бергәләп зурлап үткәрәбез. Монда татар, рус, Азербайҗан, чуаш һәм башка милләт балалары бер сәхнәдә чыгыш ясый. Төрле дәүләтләрнең консуллары, Татарстанның дәүләт эшлекләре катнаша. Балаларны бәйрәм белән Белоруссия, Үзбәкстан, Венгрия, Казахстан дәүләтләренең рәсми вәкилләре котлады. Бүген мин бүгенге бәйрәмгә улларым белән килдем. Алар да шушы бик мәгънәле бәйрәм рухын тоеп үссеннәр, үрнәк алсыннар. Балаларның һәрбер чыгышы ихлас, горурлык хисе белән башкарылганы сизелеп тора. Балалар бу бәйрәмне көтеп алдылар һәм бүген бик шат балалар, без дә бик шатбыз. Шатлык өләшүче бәйрәмне әзерләүдә нәкъ менә күп милләтле Якшәмбе мәктәбенең өлеше зур. Микромодель большого многонационального Татарстана. Безнең күп милләтле Якшәмбе мәктәбе Татарстанда яшәүче халыклар дуслыгының бер үрнәге. Бүгенге бәйрәмдә безнең мәктәптә укучы төрле милләт балалары чыгыш ясый. Бер гаилә кебек дус тату яшибез. Бирегә ыныгым белән килдем. Татарстанда һәр милләт үзен үз илендәге кебек хис итеп яши икән, димәк, аларга тиешле шартлар тудырылган. Төркиянең Казандагы консуллыгы һәм халыклар дуслыгы йорты оештырган балалар көне бәйрәме шуның бер чагылышы. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам иттерә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз.